Үзешчән сәнгатьтә катнашучыларның туган якның илаһи моңнары җанга иңә якты нур булып дип исемләнгән бәйгесе авыл җирендә көтеп алынган вакыйга. Коронавирус белән булган вазгыятьтә 3 еллык паузадан соң ул янәдән кайтты. Быел инде менә кадерләр җырлара үзебезнең яклардан инде булган кадерләр шуларны үзенә капкатып күрсәтергә килдек. Шулай ук төрле биюләрдә катнашабыз, җырларда. Авылда кеше әз булу сәбәпле менә шул бөтенебез дә җырда да, биюдә дә, күренешләрдә дә катнашырга тырышабыз. Район үзәгеннән бик ерак урнашкан авыл җирлекләре дә әзерлекле, матур чыгышлары белән сөендерәләр. Җирлек башлыклары мәктәп коллективының да көче кергән концертларга бәя дә зурдан куела. Көтеп алабыз, әзерләнәбез, матур итеп, үзенә бер бәйрәм бу безнең өчен. Менә мөселманнар безне матур итеп каршы алалар, рәхмәт аларга. Менә инде хәзер башлыйбыз концертны. Авыллар һәр авылда матур итеп әзерләнеп килә. Шундый күңелле. Без аны телевизордан да карыйбыз, WhatsApp-лардан да карыйбыз, көтеп алабыз, көнләшәбез. Быелгы концертларда авылга хас йолаларны да күрергә мөмкин булды. Гаилә белән чыгыш ясаучы үзешчәннәрне, вокаль ансамбльләрне, халык уен коралларының яңгырашын тамашачы яратып кабул итте. Шишмәкәй ансамбле Татбүләр Исәнсев авыл җирлегендә 100 елга якын оешып килә инде. Исәнсев Татбүләр авыллары үзешчәннәре катнашанда мин үзем әле шәхсән быел гына кушылдым. Бик яратып йөрим, оешкан коллектив. Елга бер мәртәбә үткәрелә торган смотр концертын без зур түземсезлек белән көтеп алабыз. Шушы концертта Шишмәкәй ансамбленә бик теләп йөрибез, Исәнсев авылыннан килеп йөрибез. Шушы концертта катнашыр өчен күлмәкләрне заказ бирдек. Концертларда читтән кайткан авыл җанлыклы үзешчәннәр дә чыгыш ясый. Алар концертларның зур бизәге. Гала-концертта авыл җирлекләрендә яшәүче үзешчәннәр генә катнашачак. Оешма предприятие хезмәткәрләренең смотр концерты ел ахырына планлаштырылган. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.